Россия һәм Татарстанның атказанган урманчысы танылган галим, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Әхмәдулла Газизуллин Казанның Аграр университеты диварында бүген аның якты истәлегенә хәтер тактасы ачылды. Ул биредә 15 ел эшләгән Әхмәдулла Газизуллин башлангычы белән уку йортында 24 ел элек урман хуҗалыгы факультеты ачылган. Урманга төшеп, җиргә төшеп эшләгән галимнәр бик сирәк, ул шундыйларның берсесе. Уланнар соң бик яхшы оештыручы. Ул иң беренче Яшел Үзән урман хуҗалыгында урман туфрагы лабораториясе булдырган. Әхмәдулла Газизуллин 250-дән артык фәнни эш авторым. Урман туфрагын өйрәнәм, байлыкларын көнкүрештә куллану хакында язам. Аның җитәкчелегендә агач үсентеләрен үрчетү буенча беренче хезмәтләр дөнья күрә. Алым бар теге урманны өлешә кисергә. Аның күп каршы чыгышлар бар. Уланы галим төсле аның тикшерүләр үткәреп, ул методны тормышка оештырдылар. Аның нәтиҗәсе урманны саклап калдылар күп җирдә. Хәтер тактасы халыкара урман көненә туры китереп ачылдым. Аны 2012 елдан бирле ел сайын 21 мартта билгеләп үтәләр. Шул уңайдан Казан дәүләт аграр университетында урманны алдынгы технологияләр ярдәмендә саклау турында фикер алыштылар. Фотога төшерү, метеостанцияләр барысы да табигатькә зыян салучылар изенә төшәргә ярдәм итә. Квадрокоптер дип атала инде, урман хуҗалыгы өчен ярдәме зур. Яз көне карлар төшкәч, инженерлар шуны күтәреп, ул чыкмыймы, төтен чыкмыймы, неме, шәһәр тирә-кырыйларын күтәреп нитеп карарга була. Соңгы 5 ел эчендә бик күп эшләнде. Беренчедән без бүтән урманнарның границаларын билгеләдек, каян үтәчәген инде. Анда бары участоклар, спорный участоклар була, решеткәндә наложение була инде. Точно әйтә алабыз инде. Кайда урман җире, кайда урман җире түгел. Татарстан урманнары 1 миллион 200 мең гектар мәйданны били. Бу республика территориясенең 20%. Бездә усак, юкә, каеннар күп үсә. Хәзер урманчыларны борчыган төп мәсьәлә кадрлар кытлыгы ди министр. Аны хәл итәр өчен соңгы елларда хезмәт хакын 2 тапкырга арттырганнар. Республикадан бюджетындан ел сайын 180 миллион акча зарплатларга тапшырыла. Без инде республиканский среднемесячный дип әйтәбез, 60 меңгә җиткергә тиеш уланы. Ул безнең иң зур бурычыбыз. Татарстанда 2000 ярым урманчы эшли, өлкәнең төп терәге нәселләрдә диләр. Фәнил Фазлыев 27 ел урманчы булып эшли. Бабасының бабасыннан башлап, нәселендәге һәр ир-ат бу тармакта хезмәт куйган. Гомуми стажлары 150 елга якын. Безне гомер буе урман ашатты, киндерде. Мин үзем канагат диде ул әти. Менә син дә ничек карарсың дигәне, мин ярар ди, давай кирип карыйм дип. Агачның гомере кешенең белә бер чагыш. Ул шулай ук туа, үсә, моторая дигәндәй, үзенең нәселен җирендә калдыра. Быелгы җәй иң эссе һәм коры булып тарихка кирип калырга мөмкин ди синоптиклар. Шуңа хәзер урманчылар алдында янгыннардан саклану бурычы да тора. Рүзәл Шарипов, Рәмзли Гарипов, Яңа Гасыр каналы.